Гүлназ алып барган концертлардан соң аз сүзле кешеләр дә сөйләшә башлыйлар ди. Әмма бу вакытлыча гына. Аны сугып тойганнан соң алар янәдән тыналар. Кызым, бу бит инде 7нче туңдырмаң. Ну җитте инде, кешегә дә калсын инде дигән сүзләрдән соң Гүлназ Сафарованың фирменный тавышы барлыкка килде. Гүлназ Сафарованың паспорты фотосы урынында сезнең реклама була ала иде. Хәзер атказанган артист булу өчен артистлыкка уку кирәкми. Бары тик танылган гәҗиттә әтиең баш редактор булу җитә. Гүлназ Сафарова борынын күтәрү сәбәпле TMTV бәйрәмен алып барырга бүтән кызны алганнар. Гүлназны куркыткан ике әйбер бар. Дөнья бетү һәм фотодан начар чыгу. Гүлназ турында безгә сөйләргә дә кирәкми. Ул булай да үзе турында кирәгеннән күп сөйли. Җырчылар алып баручы булып китәләр. Ә нигә әле Гүлназ Сафарова үзенең тавышы белән шансон җырлый башламый? Ни өчен ел сайын татар җырын Гүлназ Сафарова һәм Айваз Садыров алып бара? Чөнки алар алып бармаса, ул бик кызык була.